Hürmetli televizor караучылар, сезне җырлы бүләк студиясында каршы алабыз, сәламлибез һәм тапшыруыбызга килгән котлау хатын иясенә җиткерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле Саба телевидениесында эшләүче хезмәткәрләр дип башлана безнең бүген тапшыруыбызга килгән котлау хатын. Сезнең телевидение аша Шәмәрдән авылында яшәүче Каюмова Гөлнария Мулланур кызын 50 яшьлек юбилее белән котлыйсыбыз килә дип язалар. Хөрмәтле Каюмова Гөлнария Мулланур кызым, якыннарыгыздан, кадерле кешеләрегездән булган матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Газиз туганыбыз, сине чын күңелдән юбилеең белән тәбриклибез. Җир йөзендә нинди изге теләкләр бар, барысын да сиңа юллыйбыз. Гомерең озын, саулыгың нык, тормышың мул, бәрәкәтле булсын. Ата-ананың горурлыгы балалары. Лашындай 2 ул үстердегез. Язнур улың старший сержант исемен алып, контракт нигезендә ватанны саклый. 19 яшендә волейбол буенча Европа чемпионы исемен алган Фәннур улыңның да үз кыйбласы бар. Алдагы елларда да күңел тынычлыгында пар канатлы булып, балалар, оныклар игелегендә, кайгы-хәсрәт күрмичә, шатлыкларга төренеп яшәргә язсын. Шәфкатьле дә, тыйнак сабыр да син. Итәгатьле, һәр чак хөрмәтле. Шундый туганыбыз булган өчен без Аллаһка мең-мең рәхмәтле. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың, киленең, оныгың, кода-кодагыең һәм барлык туганнарың диелде бу котлау хатында. Шәмәрдән авылында яшәүче хөрмәтле Каюмова Гөлнария Мулланур кызы, 50 яшьлек зур юбилеегыз мөбарәк булсын. Сезгә иң мөһиме саулык, сәламәтлек телибез. Кадерле кешеләрегез янында, пар канатларыгызны тигез кагып, улларыгыздан игелек күреп, оныклар сөеп, алга табада якын туганнарыгыз өчен иң кадерле туган булып яшәүегезне теләп калабыз. Ә хәзер иң матур җырда бар дип сезнең өчен зәңгәр экраннардан яңгырый. Булады төрле шақы булады да инде узады. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесен. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесе. Бүгенегесе қадерлен, үзіп тұра бәғірден. Ех матур яши сейді, валда қалған ғыммәріне. Бүгенегесе қадерлі, үзіп тұра бәғірден. Ех матур яши сейді, валда қалған ғыммәріне. Життер житмәс ризық қабып, кияр кимәс кисәкті. Безнең яшілігі безі бітол, нишек кенә дисәкті. Безнең яшілігі безі бітол, нишек кенә дисәкті. Бүгінігісі қадірлі, үзіп тұра бәғірді. Ех матур яши сейді, валда қалған ғымырны. Бүгінігісі қадірлі, үзіп тұра бәғірді. Ех матур яши сейді, валда қалған ғымырны. Нишек кенә димәсәктә, безнең үткәннәребез, узганнардан шушы көнегә килеп җиткәннәребез. Узганнардан шушы көнегә килеп җиткәннәребез. Бүгенегесе кадерле, үзеп тұра бәғірді. Ех матур яши сейді, валда қалған ғымырны. Бүгенегесе кадерле, үзіп тұра бәғірді. Ех матур яши сейді, валда қалған ғымырны. Үстәлләр тулып торсын, бәйрәмләр булып торсын. Алда калган юлларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Үстәлләр тулып торсын, бәйрәмләр
dursan, alda kalgar yollarımız. Bәхет şadlıkta ötsen, alda kalgar yollarımız. Bәхет şadlıkta ötsen. Alda kalgar yollarımız. Бәхет şadlıkta ötsen. Шәмәрдән авылында яшәүче Гөлнария Каюмованы тагын бер мәртәбә 50 яшьлек зур юбилее белән тәбрик итәбез. Сезгә алга таба да саулыкта, сәламәтлектә, иң кадерле кеше булып, тормышның барлык рәхәтлекләрен күреп яшәвегезне теләп калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде сез дә үзегезнең якыннарыгызна Саба дулкыннары телевидениесе аша тәбриклисегез килә икән, рәхим итеп котлау хатлары юллый аласыз. Атна саен җомга кичендә без сезнең якыннарыгызны бергәләшеп бәйрәмнәре белән тәбрикләрбез. Ә бүгенгә инде безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без сезнең белән саубуллашабыз. Ялларны да, бәйрәмнәрне дә күңелле итеп үткәрүләр насыйп булсын.